Район ишәр һәм спорт бүлеге җитәкчесе Илшат Яббаров командаларның ярышларга әзерлеге турында рапорт берде. Район башлыгы Альберт Хочин спортчыларга гадел җиңүләр теләде. Һәрбер кешенең үзеңне беренчедән белергә кирәк. Теге былтыр белән чагыштырганда минем хәл әйбәтләндеме икән, юкмы икән дип диагностикасыннан да була. Икенчедән күпме менә кеше 200 ләп кеше катнаша бер-берегенә күреп, ул бит инде здоровый конкуренция, шундый эмоциялар чыгарып, матур итеп ярышлар үткәргә. Командалар саны арта. Быел район газ участогы, хастахана, мөхтәсибәт, туган як агрофермасында ярышларда көчләрен сынарга теләк белдерде. Кул көрәшендә хатын-кызлар арасында беренче урынны хастахана командасы яулады. Иратлар арасында мәктәпләрнең җыелма командасына тиңнәр булмады. Спартакиадада гимназия һәм мәктәпләр командасы һәрдаим катнашып килә. Инде соңгы 2 спартакиадада мәктәпләр командасы чемпион булды. Быел да сынатмабыз дип ышанып калабыз һәм инде алдан әзерләндек. Инде ул спартакиаданың булуы бик мөһим, чөнки катнашучылар алар алдан әзерләнәләр. Әзме күпме барыбер спортка карата фикерләр, аларга аңа әзерләнү белән сәламәт яшәү рәвешенә bir adım дип саныйм. Спартакиада инде 30 елдан артык баргач кирәклеген үзенең аклагандыр. Чөнки инде ул бердән коллективны берләштерә торган чара, икенчеләр инде әз булса да инде спорт белән шөгыльләнергә мәҗбүр итә кешеләрне. Спорт уеннарына бик уңай карашта, бу тормышта бик кирәк дип саныйм мин үзем. Сәламәт яшәү рәвеше алып бару бик мөһим һәм менә бу ел саен үткәрелә торган шушы спартакиадада да бик теләп катнашабыз. Үзем инде мин кул көрәштерүдә катнашам. Бадминтонда да хастахана командасы көндәшләреннән алдарак булды. Онытылып баручы уен төре буларак кертелгән таяк тарту ярышы аеруча киеренке узды. Бу көнне нормативлар тапшырган яшь спортчыларга ГТО значоклары тапшырылды. Иң кечкенә спортчы Алихан Фазлыевка 6 яшь иде. Беренче дәрәҗә алтын күкрәк билгесен алган Алихан Ләйсән балалар бакчасына йөри. Спортка битараф булмаганнарны ярышларны тамаша кылырга һәм командалар өчен җан атарга чакырабыз. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.